Bu yüzden Rahimit tapşırığımızı başlap jiberik. Сезілмегіна февральда өтіп бара, 11-і де келіп жеткен. Исәнмісіз, қышны матур хатирелер білән ұзатырға насip болсын. Amin. Sağlarmısınız hürmetlilerimiz. Dünya matурлыгы якыннарыбыз исән сау булгандагына күренә. Шуңа күрә аларга игътибарлы булыйк. Шундый теләктә кунакларыбызны игълан итик. Бүген бездә Идел яшьләре үзәге директоры Ләйсән Сафина, Тарих фәннәре докторы Фаяз Хулжин, елның өлкән әйдәманы финалисты Аяз Хәнәфин, ел кулдашы финалисты Диләрә Хаева, Россияның һәм Татарстанның халык артисты Әсхар Шакиров. Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары Илнар Хөснуллин. Сәнімсіз біз сіздің білен бүгін іш пішмақ пішірәбіз. Тезірек бұсын үшін біз бірге пішірерге болдық. Моннан 4-5 ел элек фитнес күнегүләренең яңа түрі барлыкка килде. Башкачаны МС күнегүләр дип тә атыйлар. Безнең Шәкшәк музее 19-нчы гасырда салынган сәүдәгәр йортында урнашкан. Аны инде үз вакытында 2нче гильдия сәүдәгәре Вафа Галеки улы Бигаев салган. Минем китабым чыкканга иң көбе кызларым Сөмбел белән Әмәгесем шатланды, чөнки аларның исемнәре дә әлеге китапка кергән. Ниһаят минем балачак хыялым тормышка ашты. Мин түшәмнән йөрим һәм үземне бернинди тарту көченә ия булмаган супергерой итеп хис итәм. Тапшыруны ашаудан башлыйк әле, чөнки ашаган малда өмет бар диләр. Татар диюгә чит ил кешесенең күз алдына түбәтәй, өчпочмак, гармун, шигүле кием килә. Өчпочмакта гына тукталсак та, аның ничә төре бар. Төші камырдан ясалган, әче камырдан әзерләнгәне, бәрәңгеле, кабаклы. Менә әле кабаклысын ишеткән юк иде. Кичкенә, зур һәм башка, хәтта пышмаксыз пышмаклар да була икән. Сәнімсіз біз сіздің білен бүгін іш пішмақ пішірәбіз. Тезірек бұсын үшін біз бірге пішірерге болдық. Аның үшін бізге сыйыр майы керек бола, сметана. 200 грамм сыйыр майына шуның қадар су салабыз. Салабыз 50 грамм сметана, бір пачка разрыхлитель, һәм тәмге, тұз белән сахар. И башта бұлтыйбыз. И шуңап әкрен-әкренгәнә оны сөйбіз. Қамырны үстелге салып, онда басып бітірәбіз. Қамырны басып бітіргеш, шулай 10-15 минутқа ялайтырге қалдырып тұрабыз. Қамырны ялайтканнан соң шундай шарикларга әйләндерәбез. Шама белән 50 грамм. Эшлек өчен без алдык бәрәңге, суган, тана ите һәм шуны туз бурыш һәм сыйыр майы белән бутадык. Шушы камырны хәзер кырыйдан шиметеп алып, өчпочмак формасында шулай итеп җыябыз, өчпочмак рәвеше китерәбез. Өчпочмакларны ясап бетердек. Шушы әзер өчпочмакларны алдан майланган табага салып, пештә 180 градуста, 170-180 градуста пешерәбез. Безнең өчпочмакларыбыз ярты сәгать эчендә пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Өчпочмакны гадәттә шулпа, я токмачлы аш белән ашыйлар. Белмисең син, кай берәүләр шәй белән ашарга ярата.
Бұлай ғына да бик әйбәт кірәуі деп әйтті дей. Универсаль ризық. Шей янына біздің тәм-тымнарыбыз жетерлік. Шуларның бірсі шек-шек. Аны хәтта музейда да ауыз етіп була. Башта ішпішмақ белән тамақ ялыйсың, аннары шәк-шәк белән шәй ішеп қойсаң, аннан да тәмлесе юк инде. Моның өчен бары тик шәк-шәк музейына барырга кирәк. Биредә татар халкының тарихы, милли ризыклары белән таныштырып кына калмыйча, татарга хас кунакчыллык белән самавыр шәе, шәк-шәк, бавырсак, как белән дә сыйлыйлар хәтта. Татар халкы борынгыдан аш-суга оста булган. Моңа тагын бер кат инаныр өчен Шәк-шәк музейына юл тоттык. Безнең Шәк-шәк музее 19-нчы гасырда салынган сәүдәгәр йортында урнашкан. Аны инде үз вакытында 2нче гильдия сәүдәгәре Вафа Галеки улы Бигаев салган. Һәм инде 2014 елдан башлап Дмитрий һәм Рушания бу бинада музей ачарга булганнар. Шул вакыттан бирле безнең музейда көн саен төрле шәһәрләрдән, төрле илләрдән кешеләр килә кунакка. Милли ашларыбызның үзенчәлеге халыкларның тормыш рәвешенә бәйле булган. Төрле вакыйгалар уңайыннан табынга куяр өчен әллә никадәр ризыклар уйлап чыгарганнар. Туй табынында шәк-шәк өстенлек иткән. Риваятләргә күз салсак, Шәк-шәк Болгар дәүләтендә барлыкка килә. Болгар ханы улын өйләндерергә уйлый һәм пешкечләренә яңа ризык әзерләргә куша. Бу ризык тиз пешерелергә, озак сакланырга, шуңа өстәп туклыклы һәм матур булырга тиеш ди ул. Инде шәк-шәкнең камырына без он, күкәй, май салабыз. Һәм инде кайнатма өчен бал һәм шикәр кирәк була. Сезнең шикәрегез бик кызык формада, нишләп ул шундый? Электән шикәр шундый формада гына сатылган, ул инде кичкенә генә безнең шикәр, әмма элек алар 1 метрлык булган һәм аның күләме 1 пут 16 килограмм яки ярты пут 8 килограмм булган. Шәк-шәк татар халкының милли ризыгы. Россиянең башка шәһәрләрендә, чит илләрендә белем алучы яшьләребезгә дус ишләре күстәнәшкә нәкъ менә шәк-шәк алып килергә кушып җибәрә икән. Димәк, без генә түгел, бар җиһанда әлеге ризыкны үз итә, ярата. Шәк-шәк табынга куела ямьле бәйрәм көнендә иң тәмле ризык санала һәрберебезнең өендә. Төрле шәк-шәкләрне күргәнем бар иде, тик сезнең шәк-шәгегез менә аерылып тора. Ансы дөрес, безнең шәк-шәк инде үзе как белән бизәлгән һәм инде төрле шикләп. Элек инде гел как асытраган булганнар. Үзе ул юка гына төрле орнаментларга кисү бик җиңел булган. Бу шәк-шәктә ул кура җиләктән ясалган һәм инде алмадан ясалган. Шуңа бик җиңел генә шулай матур итеп бизәгәннәр аны үз вакытында. Искиткеч тарихи экскурсия булды бу. Мәсәлән, менә бу шәк-шәк 2019 елның 20 августында 30 метрлык биеклектә стратосферада булып кайткан. Бүгенге көндә аны музейда сувенир итеп саклыйлар. Белүем буенча сез монда төрле мастер-класслар үткәрәсез шәк-шәк пешерү буенча. Әйе, булыштыра, безнең кунаклар килә һәм без аларга бөтен кирәк-яраклар, җиһазлар бөтен әйберне бирәбез. Йомырка, он, май бөтенесе дә бар. Һәм инде мастер-класстан соң бергә утырып чәй эчәбез. Алар үзләре куллар белән ясаган шәк-шәк белән. Ул тагын да тәмлерәк буладыр инде. Әйе, әлбәттә. Татар халкы шәйләрдә дә бик күптәннән үз иткән. Шәйне самавардан, кайнар көе, шикәр кабып, шәк-шәк ашап, шулай ук кәрәзле бал белән чырга яратканнар. Шәк-шәк музейында да үзләренә генә хас булган фирменный шәйләре бар. Безнең якта үскән үләннәрне җыеп, киптереп, бал белән катнаштырып, мичтә кыздырып алалар икән. Исләре, әтәмнәреннән таң калырсың. Милли ризыкларыбызны пешереп, дус туганнарыбызны сыйлап, туган телебезне өйрәнеп, гырыф-гадәтләребезне саклап яшик. Тамак тук хәзер эшкә тотынсак та була. Кемдер тәмле татлы ризыклар әзерләргә оста, икенчеләр кул эшләренә мөкиббән. Асия Глебова тупланмасында нинди генә казлар, гафу итегез, нинди генә кызлар юк. Калфак кигәне дә, сары кигәннәре дә, кокошниклары да бар хәтта. Сары түгел, сари. Сары мени? Әйе, аның остаханәсендә төрле милләт кызларын күрергә була. Аның остаханәсе үзе бер әкияти дөнья. Әйтерсең биредә һәр кызчыкның балачак хыялы яшеренгән. Курчаклар берсеннән берсе матур, араларында ниндиләре генә юк. Әнә, серле генә елмаеп, һинд кызы карап тора. Татар гүзәлләре шул мизгелдә биеп китәр төсле. Рус шибәрләре суга бара. Бу
кадәр гүзәллекне ничек тудырасыз дигән сорауга Айсия Глебова барысы да Ходайдан бирелә дип җавап бирә. Һәркемнең узасы юлы туганда ук билгеләнә диюләре хактыр. Я скульптурой просто заинтересовалась очень далеком прошлом. Скульптура белән балачактан ук кызыксына башладым. Башкалар комнан сарайлар төзегәндә, мин кеше башлары ясый идем. Сәнгать юлын сайлаган кыз махсус белем алган беренче мәлләрдә портретлар ясау белән мавыга. Тора-бара әкренләп милли стильдә иҗат итә башлый. Моңа әбисенең матур бәби итәкле күлмәкләре сәбәпче була. Меня очень привлекла эта татарская национальная одежда тем, что там очень много ярких вышивок. Татар милли киемнәре, җете төсләре, шигүле күлмәкләре белән җәлеп итте. Әбиемнең сандыгын ныклап өйрәнгәч, ул киемнәрнең кечкенә вариантын булдырасым, тегәсем килде. Бүгенге көндә остаханәдә нинди генә милләт курчаклары юк. Һәммәсенең мәдәниятен җентекләп өйрәнәм. Аннан гына эшкә керешәм ди Асия ханым. А в этом шкафу собраны все наши готовые работы. Биредә безнең әзер эшләр 100-150 ел элек халыкта шулай киенү традициясе булган. Киемнәрдә Европа стиле дә сизелә башлаган. Әлеге образларын тудырыр алдыннан тәфсилләп тарихны өйрәндем. Бу Сафа Гәрәй, Сөембикәнең хәләл җифете. Уллары Үтәмеш Гәрәйне дә ясадык. Киемнәре ханнарныкы кебек булсын дип тырыштык. Хәдичә белән Мортаза татар әби бабайлары. Икесенең дә күзләрендә шаянлык, хәйләкәрлек, татарларга хас чисталыкны да чагылдырдык. Киемнәре җыйнак, пөхтә. Киемнәр теккәнче курчакларны ясый Асия ханым. Барысы да гипстан эшләнә. Бу чимал керамикага караганда чыдамрак, төшсә дә ватылмый икән. Иҗат җимешләренең һәммәсе дә оста өчен үз баласы кебек кадерле. Я им пою. Курчакларыма җырларга яратам. Алар ишетә, аңлый дип уйлыйм. Күзләре булгач, җаннары да бар кебек. Якты хисләр белән генә иҗат итәргә тырышам. Әдәм баласының яраткан эше булса, ул бер көндә эшләми диләр. Бу сүзләр нәкъ Асия ханым турында. Замана балаларында татар теленә кызыксыну уяту бүген инде авыр эш түгел. Моның өчен Шаян ТВ каналы эшли, дөнья күләм танылган мультфильмнар тәрҗемә ителә, яңа уеннар пәйда була, бихисап китаплар басыла. Татарстан китап нәшрияты тагын 5 яңа басма тәкъдим итте. Безнең иҗат төркеме алар белән беренчеләрдән булып танышты. Бик зур сөенеч булды былтыр. Татарстан китап нәшриятының 100 еллыгы булды. Шул хөрмәттән Татарстан китап нәшриятында озак еллар эшләгән, шул ата хәзер эшләгән кешеләргә дә бер зур бүләк булды. Ул сабыйларга бүләк дигән серия. Әлеге серия 5 китаптан тора. Ул берсе Газинур Муратның Тизрәк үсәсем килә. Рифат Салахның Шешәк яраткан пси. Ленар Шәйхның Галинең псие. Рафис Корбан Тимерле чәй. Галимҗан Гыйльманов Фил төшкә сыймый. Ә сезнең төшегезгә фил сыямы? Бу китапны укысагыз, керер дә әле бер төндә. Рифат Салахның балалар өчен бу беренче китабы икән. Китабым чыкканга иң күбе кызларым Сөмбел белән Әмәгесем шатланды, чөнки аларның исемнәре дә әлеге китапка кергән. Рифатның китабының рәссамы Айсылу Гарипова. Бу заманча матур рәсемнәрне диккатләп карар өчен дә кулга аласы килә китапны. Балаларга шигырьләрне мин берән-сәрән аз-азлап күптәннән инде язып киләм. Инде беренче иҗат иткән чорымда ук балалар өчен дә язып карадым, әлбәттә. Ул вакытта примитиврак та булгандыр. Хәзер инде төзәтеп тә җибәрелгәннәре бар. Төзәтмичә шул килеш, ягъни ул вакытта ук әйбәт язылганнары да бар. Шуңа да карамастан балалар бүлегендә эшләү ул үзеннән үзе шигырьләр иҗат иттерә. Безнең бит инде төрле китаплар чыкканда, кайчагында төрле җыентыклар чыкканда, кайчагында бер шигырь җитми, кайчагында ярты шигырь җитми, кайчагында 4 еллык җитми дигән кебек. 5 китап, барысы да матур. Кайсы шигырьне укырга дип узаклап сайладык та шыбага салдык. Газинур Мурат китабына төште. Ник галәмгә очмый татар? Уйлыйм гел шул турыда. Ахры миңа туры килер космонавт булырга. Кемдер әйтер хыялый дип, кемдер әйтер төшләнә. Юк, төшләмим, Зөһрә кызны айдан алып төшәргә, ахры миңа туры килер. Әнә йолдыз атыла, булачак димәк, туачак татар космонавтыда. Бу Газинур абыйның хыялыдыр инде мөгаен. Хәзер инде аңа космонавтлыгы насыйп булмаган, ләкин менә бу китапны укучы балалар иншалла
исен сау булсалар, татар космонавты булырлар дип уйлап торабыз. Һәр милләтне милләт итеп саклаучы төп билгеләр ул аның теле һәм әлбәттә милли хәзинәләре. Шул оңайдан бездә кунакта Идел яшьләр үзәге директоры Ләйсән Сафина балалар китабыннан балалар тәрбиясе хакында сөйләшик. Менә балалар китаплары турында дигәндә, син нинди китапларны балаларыгызга һичшиксез укырга киңәш итәр идең? Татар әдәбияты классикасын. Иң беренче чиратта һәм бүгенге көндә миңа калса гомумән балалар өчен кичкенәдән үстерә торган әкиятләр, мул төрле энциклопедиялар бик күп. Татарстан китап нәшриятына барсаң, анда мөмкинлекләр зур, шуңа күрә һәркем нәрсә тели, шуны сайлап ала. Әле ул китапларда матур иттереп сүрәтләр, рәсемнәр булса тагы да кызыграк, тагы да матуррак, күңеллерәк булачак. Сездә тарих эзләреннән дигән рәсем бәйгесе игълан иттегез. Нинди бәйге ул һәм аның нәтиҗәләрен без кайчан белә алачакбыз? Бу инде 6 ел дәвамында уздырыла торган бәйге. Аның төп максаты чит төбәкләрдә яшәүче татар балалары телне генә түгел, тарихны да өйрәнсеннәр иде дигән менә шундый миссия белән оештырылган бәйге иде һәм Без менә кайбер эшләрне экранда күрәбез. Бу алдагы елларда лауреат булучыларның эшләре, җиңүчеләрнеке, демәк, анда яшәүче татар балалары татар тарихын укып, өйрәнеп, аны рәсемгә төшереп, безгә җибәрә һәм яңадан инде менә шушы бәйгенең лауреатлары, җиңүчеләренең выставкалары, күргәзмәләре, алар Казанда гына түгел, хәтта чит төбәкләрдә дә оештырыла һәм йөреп, менә яшьтәшләре өчен шундый мөмкинлек барлыгын сөйли торган бәйге. Ягъни менә алар рәсем ясап кына калмыйча, әле тагын тарихын да белергә тиеш. Ниндер сөйләшү, әңгәмә формасында бала белән сөйләшү бармы? Кызганыч, бөтен балаларны да без кулачлап ала алмыйбыз, чөнки бу бит инде шундый дистанцион форматта уздырыла торган бәйге, ләкин без эшләрнең оригиналларын гына кабул итәбез һәм безнең хәтта шундый бер кызык әйбер бар иде, беренче елларны безнең бөтен рәсемнәр Сабан туе һәм Тукай рәсемнәре килә башлады. Шуңа күрә без хәтта нигезләмәгә дә Тукай һәм Сабан туе рәсемнәре кабул ителмәй, чөнки андай тематик конкурслар, бәйгеләр күп. Татар дигәч иң күз алдына килгән әйбер. Шундый штамплар бар һәм хәтта менә нигезләмәгә шулай итеп язылган Болгар чоры, Алтын Урда чоры, Казан ханлыгы һәм башка ханыклар чорына игътибар итсәгез яхшырак булыр иде дип. Шуңа күрә менә Күрәбез, игътибар итә башлаганнар. Хәзер инде игътибар итә башладылар шөкер һәм әйтергә кирәк, менә мәсәлән былтыр Уфада, Төмәндә, Яшкырала шәһәрләрендә менә шушы рәсем бәйгесенең күргәзмәсе чыкты һәм анда катнашучы балалар да инде быел үз рәсемнәрен җибәрә башладылар. Менә шул бәйгедә катнашучылар, балалар үзара аралаша аламы? Андый мөмкинлек бармы? Андый мөмкинлеге бар. Менә җиңүчеләр алар Казанга чакырыла, чөнки Казанда махсус күргәзмә оештырыла һәм без җиңүчеләрне билгеле бүләклибез һәм анда алар жюри әгъзалары белән дә үзара да аралаша ала, ләкин конкурста барлыгы 300-400 бала катнаша. Безнең бүгенге көндә аларны үзара аралаштыру мөмкинлегебез әлегә юк. Менә алайда нинди тема хәзер алга сөрелә? Күреп киткән рәсемнәр буенча Казан ханлыгына багышланган рәсемнәр, сүрәтләр күбиде кебек. Беренчедән, балалар билгеле иң беренче эш итеп әзерләнгән нәрсә эшләр, интернетка кирип китәләр. Һәм азмы күпме дәрәҗәдә булган рәсемнәрне үзгәртеп, оригиналдан бераз гына аерыла торган рәсемнәр җибәрергә тырышалар, ләкин хәйләле усуллар да бик күп. Әлбәттә бар һәм ул бик нормаль, димәк, бала инде кергән, өйрәнә башлаган дигәнсез. Беренче елларда гадәттә шундыйрак рәсемнәр килә. Без андый рәсемнәрне күп очракта конкурстан төшереп калдырабыз, чөнки нигезләмәдә язылган. Копиркалар дип әйтәбез инде без аларны. Плагиат безнең бәйгедә каралмый гомумән жюри әгъзалары тарафыннан. Шуңа күрә алдагы елларда инде алар кирип китап укый башлыйлар. Һәм менә беләсезме, соңгы елларда мәсәлән безнең хәтта офисның түрендә әлләп тора торган Туйбикә, Казаны кебек менә шундый матур рәсемнәр бар. Нурсултан һәм башка ханнарга, Батый ханнарга багышланган. Сөембикәгә генә түгел инде. Сөембикә генә түгел. Менә бездә шул катнашуның шартлары белән, асылы белән әзрәк танышып үтик. Ничә яшьтән ничә яшькә кадәр, нинди эшләр кабул ителә, кайчаннан кайчанга һәм кайчан нәтиҗә ясала дигән шартларын белсәк иде. Балалар 7 яшьтән алып 17 яшькә хәтле катнаша алалар. Алар яшь төркемнәренә бүленә. Рәсемнәр А3 форматында да кичкенә булырга тиеш түгел, ягъни А4 форматындагы рәсемнәрне без кабул итмибез.
1 мартка хәтле алар үз эшләрен почта ашамы я булмаса безнең офиска, Габдулла Тукай урама 58-нче йорт, 307-нче офиска, Казан шәһәренә җибәрергә тиешләр. Һәм аның нәтиҗәләре апрель аенда билгеле булачак. Һәм шул нәтиҗәдә булган җиңүчеләр Казанга килеп, үз эшләрен әле хәтта күргәзмәдә бер-берсенә күреп, күрсәтеп, таныша алу мөмкинлегенә ия булачаклар. Әлбәттә. Афәрин. Тагын нинди максатлар белән яшисез, планнар белән яшисез? Бу елга. Чөнки бу ел ул бик грандиоз даталарга, саннарга бәйле, ул да сезгә тәэсир итмичә калмыйдыр. Идел яшьләр үзәге елда ниндидер даталар белән яши. Чөнки проектлар шул хәтле күп һәм хәтта ел башында biz һәрвакыт шулай тиге, фәләннең юбилее икән, мәсәлән, киләсе елга татар яшьләре көннәренең инде 30 елга килеп җиткән, әле кичә генә 25 елыгын уздырган кебек идек, баксаң, инде 5 ел вакыт тиз генә узып та киткән. Шуңа күрә чит төбәкләрдә тик утырмый, аларда бик күплегән балалар һәм яшьләр өчен проектларны тормышка ашыра. Соңгы вакытта менә декабрь аенда гына безнең Татар федераль милли мәдәни автономиясе уйнаткан грантларны откан 3 төбәк бүгенге көндә шушы проектларын тормышка ашырып ята. Ул Омск өлкәсенең Тайчы авылы, Пермь крае һәм Төмән өлкәсенең Тубыл шәһәрендә балалар өчен проектлары старт алды. Аннан кала елдагыча Иделнең проектлары әйткәнемчә күп, шуңа күрә без тулаем әзерлектә, берсен тәмамлыйбыз, икенчесен башлыйбыз һәм ул беркайчан да туктамый торган шулай дәвам да итсен, сиңа уңышлар теләп калабыз. Сезнең үзәгенең исеме юкка гына елга исеме белән йөртелмидер, чөнки Идел ул Татарстанда, Рәсәйдә кешенең тормышына уңай йогынты ясый торган иң әһәмиятле елгаларның берсе. Сезгә дә менә шулай итеп Идел кебек тулы сулы һәм кеше тормышына файдалы итеп эшләүегезне теләп калабыз. Рәхмәт. Башкалабызда Нәҗип Җиһанов исемендәге Җиһанов Вива 5-нче ачык республика конкурсы узды. Сәләтле балаларның конкурстагы чыгышларын сезгә дә тәкъдим итәбез. Бу чыгышлар тагын бер кат танылган композиторны искә алу өчен бик яхшы сәбәп булды. Беренче тапкыр сәхнәгә чыгым. Күп балаларга бик авыр бирелә. Курку хисен җиңәргә, үз-үзеңә ышанырга кирәк бит. Казанда 5-нче тапкыр Җиһанов Вива республика конкурсы узды. Нәҗип Җиһанов татар профессиональ музыка культурасына нигез салучыларның берсе. Казан дәүләт консерваториясының беренче ректоры, педагог, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе. Бик күп симфония опералары иҗат иткән шәхес. Мин дә катнаша идем аның тормышында. Мин аны бер җәй көне аның квартирасында да торган идем. Ул мине чакырган иде, квартира булмагач, ул мине чакырып, анда бик шәп кеше иде. Корифей инде әйтергә түгел, андый кешеләр хәзер юк. Ул кайгыртучы халык өчен күпме эш эшләгән ул. Балаларда татар классик музыкасына ничек мәхәббәт уятырга? Кызганыч, хәзерге заманда күпләр Яхин, Сәйдәш, Ключеров исемнәрен белми дә. Конкурс в этом году отличается как никогда большим количеством. Бу конкурс Нәҗип Җиһанов иҗатын пропагандалау өчен дә, балалар, әлеге композиторлар иҗаты белән танышсын өчен дә оештырыла. Әлеге көйләрне ишетсеннәр, күбрәк сәнгатькә тартылсыннар өчен дә. Конкурс өчен махсус Казахстан Республикасыннан да музыкантлар килә. Наш земляк, он у нас родился, да, но в раннем... Нәҗип Җиһанов Казахстан җирендә туа бит. Бала чагында бик җиңел булмый, ятимлектә үсә. Безнең төбәктә аның әсәрләрен пропагандалау өчен без күп эшләр башкарабыз. Күренекле якташыбыз белән горурланабыз. Фестивальга республиканың төрле районнарыннан һәм Казаннан сәләтле балалар җыелган иде. Нәҗип Җиһановның котлаулы җитди әсәрләре аша халыкка һәм югары уку йортларында белем бирүче профессор, композитор булган жюри агзаларына үзләренең осталыкларын күрсәттеләр алар. Музыка моторлыкны тыя белергә өйрәтә. Балаларын моң дөньясына кертеп җибәрүчеләр ялгышмый. Музыка дәресләренең максаты да чын музыкант әзерләү түгел, күп кырлы шәхес тәрбияләү.
Бүтін республика баллары күш сынашқан бәйгіде Бейіктау районының еш йылдызлары да қатнашмай қалмағандыр. ТССР-га 100 ел сәхифәсендә бүген сүз нәқ Қазанға тірәліп тұрған район хақында бар. Қазан ханлығының үзәге болған жерлікнің бүгінгісі ненде екен? Исәнмесез, республика районнары буйлап сәяхәтне дәвам итәбез. Бүген Бейектау районына юл алабыз. Бейектау районы Идел буйының тарихи, мәдәни һәм рухи үзәкләренең берсе. Әлеге территория элекке заманнарда ук төрле кабиләләр, халыклар, мәдәниятләр һәм диннәр кисешкән урын. Шуңа күрә җирлектә бик күп тарихи һәйкәлләр сакланып калынган. Биредә иске Казанның урта гасырдагы икътисади һәм мәдәни үзәге турында күп кенә мәгълүматлар бирүче калдыклар табыла. Бейектау җире Казан ханлыгы җимерелү белән бәйле вакыйгаларны да Пугачев явында 20нче елларның гражданнар сугышында яхшы хәтерли. Казан ханлыгы чорында Бейектау авылы Байгыш исемен йөртә. 16нчы гасырдан Рождественская тамасын ала. 17нче гасырның икенче яртысында Бейектау дип атала башлый. 1722 елда Каймар авылына үзенең 50 яшьлеге уңайыннан төзелгән чиркәүгә Петр I килә. 1767 елда Екатерина II дә әлеге авылда булып китә. 1831 елда бирегә Пушкинның дусты Баратынский яшәргә кайта. Бейектау җирлеге татар халкына бик күп сәнгать һәм фән әһелләрен бүләк итә. Алар арасында Әхмәт Хади белән Садри Максуди, Галимҗан Баруди, Хайвахид, Клара Хайретдинова, Рафис Корбан, Зиннур Хөснияр һәм башка бик күп шәхесләр бар. Бөек Ватан сугышына Бейектаудан 17 меңнән артык кеше фронтка китә. Аларның 10 меңе кире әйләнеп кайтмый. 5 кеше Советлар Союзы каһарманы исеменә лаек була. Географик яктан уңайлы урнашуы, табигый һәм хезмәт ресурсларына бай булуы, яхшы үсеш алган транспорт челтәре һәм авыл хуҗалыгы өлкәсе булар барысы да бүген районның тотрыклы икътисадын тәшкил итә. Районның гербына күз салыйк. Ул да Бейектауның уникаль һәйкәлләргә бай булуына ишарәли. Алтын Казан бай тарихны, җирле халыкның гореф-гадәтләрен онытмыйча яшәвен символлаштыра. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Узган атнада көннәр бераз суытты, әмма озакка түгел, инде мондый җылы кышка ияләштек тә кебек. Бу атнада 3-4 градус салкын булачак, урыны белән кар яву ихтимал. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин сиң белән сау булашам, исән-имин булыгыз. 2020 ел түгәрәк даталарга бай ел. ТССР-га 100 ел булса, бөек җиңүнең 75 еллыгы. Батырларның даны мәңгілік, күпме сулар акса да, алар турында хатирәләр буыннан буынга тапшырыла бара. Сугыш ветераны Гыйният Усманов дәһшәтле еллар хатирәләрен балаларына сөйләп калдыра. Әти бу альбомны безнең сыр территориясеннән сугыш Европа территориясына күчкәннән соң башлый. Сугыш җырлары, солдатның үзе төшергән фотосурәтләре, истәлекле язмалар. Әлеге көндәлектә һәрбер хәреф алтынга тиң. Аның бүгенге көнгә кадәр саклануы да зур мөгъҗиза. Көндөлекнең авторы Гыйният Усманов ул тумышы белән Саба районы Искемишән авылыннан. Ачлык елларында гаиләсе зур югалтулар кичерә. Әтисе һәм абыйлары үлеп китә. Гаиләсендә бердән-бер ират булып калган 5 яшьлек Гыйният мизгел эчендә олыгая. Һәм гомере буе әнисе һәм апасы өчен терәк була. Буйга җиткәч Гыйниятны Кызыл армиягә хезмәткә алалар. Аннан кайткач күп тә үтми Бөек Ватан сугышы башлана. Беренче көннән үк фронтка юл алган көрәшчегә радист вазифалары тапшырыла. Әтием беренче көннән алып үзенең сугыш юлын менә шушы үзе кулдан ясаган картада билгеләп бара. Аның өчен сугыш менә шушы шәһәр тирәсендә башлана, Моздок шәһәрендә тупланалар алар. Менә бу картадан күренгәнчә менә кайсы гына Ростов шәһәрен азат итүдә, Киев шәһәрен азат итүдә, аннары Львовны азат итүдә катнаша Краков шәһәрен әти, һәм Польша, Чехословакия, һәм 9 майны ул Венгрия территориясында каршы ала. Менә бу аның үз кулы белән ясаган картасы. Фронтта күрсәткән батырлыгы өчен 2 Кызыл Йылдыз ордены, Ватан сугышы ордены, баш командующийның рәхмәт хатлары, анда Сталинның рәхмәт хатлары белән бүләкләнә. Өйгә кайткач та җиңел тормыш булмый. Авылда ир затлары бик аз кала. Әнисе ялгыз, апасының ире Смоленск янындагы сугышларда билгесез югала.
аның 2 баласы һәм әле авыру әтисенең апасын карау әти җилкәсенә төшә. Уку теләге аңарда бик зур була, белем алу теләге һәм ул Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Аннары Казандагы 2 еллык югары партия мәктәбен тәмамлый. Әти гомер буе партия совет эшендә эшләгән. Биектау, Дубъяз районнарында партия ишма секретаре, колхоз рәисе, Дубъязның район комитеты секретаре да булып эшли. Гыният Усманов бу уңышларында гаиләсенең роле зур дип күргән. Аның хәләл җефете Зөләйха бик акыллы һәм укымышлы ханым була. Бер-берсен район комитетында очраталар. Сугыш вакытында прокурор булып эшләгән туташ батыр солдатның күңелен беренче караштан ук яулый. Безнең гаилә бик тыныч, бик матур иде. Әти белән бер-берсен хөрмәт итеп, яратып, бик матур тормышта яшәделәр. Без 3 бала үстек. Мин иң олысы, миннән соң 2 Бүгенге көндә безнең аларның 4 аныгы бар һәм 7 аныкчасы әти белән әнинең. Алар бар да нык тормышта үзләренең юлларын табып матур итеп яшиләр. Әти белән әнигә без бик рәхмәтле, менә алар ишебезгә дә югары белем биреп, безне тормыш юлына бастырдылар. Һәрберебез шушылай итеп үзебезнең гаиләбезне, туганнарыбыз һәм анда белгән дусларыбыз турында менә шушы ядкарларны җыеп, туплап, үзебезнең аныкларыбызга җиткерә алсак, алар үз балаларына җиткерә алса, менә бу тарихи хәтер чылбыры өзелмәс иде. Тарих дәресенә рәхим итегез. Бүген бездә кунакта археолог, тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин. Ул безнең алыштыргысыз тарих укытучыбыз. Фаяз абый, исәнмесез? Исәнмесез. Без узган дәрестә инде чуашлар турында сөйләшә башлаган идек. Аларның шулай ук төрки халыкларын төркеменнән икәнен белдек. Идел Болгар дәүләтенең варислары икәнен белдек. Бүген инде татар теле белән чуаш теленең охшаш яклары турында сөйләшербез. Сезгә сүз. Бу бик катлаулы мәсьәлә. Ни өчен дигәндә, менә Болгар чорын алып карасаң, хәтта Алтын Урда чорын алып караганда да тел материаллары бик аз сакланган бит. Болгар чоры буенча бигрәк тә инде. Без әйтәбез, болгарлар монда 8 гасырда яшәгәннәр, 9 гасырда ул чордан бернинди тел материал сакланмаган. Дөрес, илеккә рум язмалары бар, аларында күбесе бит әле хәзерге көнгә тикле аңлатылмаган, аларны укып булмый, үзебезнең территорияда табылганнарын. Аннан соң 14 гасыр кабер ташларындагы язмалар. Әмма 14 гасырда бөтенләй икенче төрле ситуация, 14 гасырның телен 10-13 гасырларга күчереп куеп булмый. Әмма ләкин барыр тырышалар инде үзенә күрә. Мәсәлән, Мәхмүд Кашгариның Диван лөгать терек дигән язмасы сакланып калган 11 гасырда. Анда беләсезләр инде итил суы ака торыр, кыя төбе ака торыр дип болгар шигъри китерелә, анда бер җыры әйтергә кирәк китерелә. Әмма булар гына җитми. Шуңа күрә монда инде телне өйрәнү өчен бераз тарихка да күз салырга кирәк. Мантык белән уйлаганда, менә ул шулайрак булыр формасында. Biz әйткән идек инде, Идел Болгарстаны бик күп милләтле, күп кабиләле дәүләт ул. Безнең якларга бит төрки кабиләләрен күчеп утыруы шул 3-нче, 4-нче, 5-нче гасырларда ук башлана. Хуннар, аларның бер өлеше, хуннар йогынтысы астында башка кабиләләрдә күчкән булырга мөмкин, көньяктан, көньяк, көнбатыш тирәләрдән. Аннан соң алып карасак, менә бу Хәзәр Каганат ышырларын, ягъни шул 7-нче, 8-нче гасырларны, анда шулай ук безнең территорияга күчеп утыралар Кавказ тирәсеннән. Акатирлар, Савирлар, Бәрәнҗәр, ике төрле әйтелә. Бәрәнҗәр дә мөмкин әйтергә, аны Бәрәнҗәр дә ЛР иктибар иттерәмен шушы хәрефләрнең булуына. Аннан соң болгарлар үзләре эшегиллар, аларны ишкилләр, ишегил дип тә әйтәләр инде. Элек ишке ил
сүзінен алынмаған мекен деп ойлайлар еді. Бар сыйлар, бір сулалар, әйме, әлі бұлары күнияқтан көшіп отырғанлары ғына. Әмінда бет, әйтіп кеттік біз, бұрынғы венгрларда болған, аннан соң шушы терелерде яшаген абориген халықлары, мариларының, утмуртларының, комиларының бұрынғы бабалары. Яғни мәселені көз алдына кетіресіз енді, әйме. Кімгіде жоқ. Әміле шуашларының тілінің башлаңышы қоя барып тұташа, әм не үшін бүгінгі күн шуашлары өздерінің тілін бұлғар тіл деп ерді? Міне, мен санап өткен қабелерінің бір үліші ірға біті. Бұлғар, сув, ар, баранын жер, ар әрге бітейін түгілері. Ре әріпіне біті. Әр харифі ол шуашлар үшін характерлы аваз әйтірге керек. Мәселен, 14-ші ғасыр қабір ташларында да... Оқытушы абай, ғафу етіңіз алайса, біз нәрсе татар бұлғаш, біз де сол шуашларға қос боламыз бі? Алар шулайды, татар, значит, бұрынғы нелері, исімлері, шолайдан келіп шыққан, оғур ре білән сөйлер жатырған қабилелерден формасында. Шуашлар әйтәбет, мәселен, қыз түгіл, қырманда нешектер әрі білән әйті. Жүз түгіл әймі жүр өдеп әйті. Біздің үшін татарлар үшін енді зі характерлі. Шуңа көре алар әйтілеріміне бұлғарлар әрі білән біті. Алар шуашларының бұрынғы бабалары. Татарларынықа түгіл. Мына әйттім, көп қабилелер, олар қабір шақта бір-бірсін қатты артық аңламасқа да мүмкіндер, әймі. Шуңа көре, әр тілді деп әйтірлік, бұла халық сөйлеші. Әм бүтін қабилелер, халықлар аңлытырған бір ұртақ тіл. Уртақ тіл, әдәби тіл деп үртәбізмі, фәнді көйіні деген термин таралған. Міне мен ешқына шағыштырып қарайым шушы біздің бұлардағы ситуацияны Германия білән. 19-ші ғасырға текілі бейд, анда көп князьліклер болған, әйме. Әм шул князьліклерде яши тұрған бұрынғы герман қабилелері бір-бірсін аңламағанлар дейерлік. Мәселен, қазіргі Мюнхен терелері, Бавария, баварлар, мәселен, қазіргі Көлін терелері, Берлин терелері, прустларыны аңламағанлар. Әм 19-ші ғасырда бүтін князіклеріні бітіріп бір дәулет түзілі, әм мақсус тіл барлыққа келі, қазіргі немец тілі. Мұндай шағыштыру көп дәулетлерге қос, бір-бірсін аңламаған. Әлбәтті, бізде де ол шулай бұлырға тиіш. Шулай болған бұлырға тиіш. Яғни, мәселен, біз қайбір шақта дұрысты әйтмейіз, бұлғар тілі деп әйтеміз екен, аны бір қабіле білен, бұлғарлар білен гіне бәйлейбіз. Бұлғар тілі ол бұлғар илінде яши тұрған бүтін халықларының тілі. Шуңа көре шуашлар тіл яғыннан ғына алалар да, біргіне аспектінің біргіне яғын алалар да. Біз бұлғарлар деп әйтелер. Шулық вақытта тарихны алар ғымен ұнталар. Әйтіп кеткен едім енді. Біз аларға айтабыз, қайдасы сіздің Шуашстан территориясында бұрынғы бұлғар істеріклері, олар бек аз. Нешлеп бұлғарлардағы дәулетшілікні сіз давам иттірмейсіз, иттірмегенсіз. Мына бұл 1920 жылда Шуаш үлкесігіне барлыққа келе, аны дәулет деп болмай. Әлі христианлыққа көшуде түпсіраулардың бірсі? Шулай, ислам дini Бұлғарлардың ғымен татар халқының енді аларыны айырымлап бүтін халықлардан көрсетті атырған. Омыртқа бағына. Әйе. Біз көз алдына кетері алмайбыз татарларыны, бұлғарларыны исламсыз. Әтігілерде ислам жоқ бүтінней, мәжүйсілік. Аннан соң шәһәрләр, аннан соң башқа түрлі қой яқындығына алып қарама, мәдәниет, ғадәтләр Юк, менә бәйләнеше юк. Демәк, мәдәниятка карас тел белән аңлашылды безнең охшаш яклар юк дәрәҗәсендә. Ә менә мәдәният, гырыф-гадәтләр, алар да шулай. Беләсезме, гырыф-гадәтләр дигәндә без бит шуашларны төрки кабиләләр түгел алар дип әйтмибез. Төрки кабиләләрнең мәҗүслек чорында әлбәттә бер-берсенә охшаш яклары була. Шул ук 3-4 гасырлар хуннар чорыннан башлап, төрки канатлары чорыннан башлап карасаң, аларның
табигать белән, хуҗалык итү ысуллары белән бәйле рәвештә бер-берсенә бик охшаш гореф-гадәтләре булган, әлбәттә. Шуңа күрә алар сакланып калган ике халыкта да бар алар. Без чуашларны бөтенләй типкәрмибез бит, без аны үзебезнеке дип саныйбыз. Болгарларда катнашкан аларның килеп чыгышында һич шиксез. Әмма ләкин инде татарлар алар монголлар белән килгән халык, без аларның законлы рәвештә дәвамчылар дип әйтү дөреслеккә туры килеп җитми. Ансына без риза түгел. Бик катлаулы һәм анда һәр халыкның аз гына булса да өлеше бар. Һәм без манзара тапшыруында сез кунакка килгән саен шул һәр милләтнең өлеше булган тарихны өйрәнергә тырышабыз. 45 минут, сәгатьтә 20 минут эчендә барган вакыйганы 7-8 минутта аңлатырга өлгергәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кышны көтә-көтә, инде ул үтеп тә китә. Кыш килмәсә дә язның вакытында килүенә өмет бар. Шуңа күрә синоптиклар мәгълүматына күз салыйк. Исәнсез барыгызга да хәерле иртәләр. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Абаула авызына болытлы көн 7 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемсез температура 4 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида сүрән көн 5 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буай, Чүпрәледә болытлы температура 4 градус салкын. Чистая Нурлатномада Чирмешәндә явым-төшемсез 5 градуска кадәр салкын була. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда явым-төшемсез, температура көндез 3-5 градус салкын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Сәмрух премиясы якынлаша. Аның финалистлары бүген бездә кунакта алар. Елның өлкән әйдаманы финалисты Аяз Хәнәфин белән ел кулдашы финалисты Диләрә Хаева. Исәнмесез? Аяз, Диләрә, саумсыз, хош килдегез. Сәләтне белмәгән кеше юктыр инде ул. Татарстанда гына түгел, инде дөнья күләмендә дә сәләтне беләләр. Сәләт үз исемен бик яхшы һәр вакыт күтәреп, куәтләп, хөрмәт итеп эшләвен дәвам итә. Менә сез быел шул сәләт оештырган Сәмрух премиясының финалистлары, шулай бит? Әйдәгез башлыйк. Менә елның өлкән әйдаманы дигән премиядан. Ул нәрсәдән гыйбарәт һәм анда ничек катнашалар? Гомумән Сәмрух ел премиясына килгәндә, анда бар 4 этап. Һәм беренчесе ул гаризалар кабул итү кампаниясы, шундай технический отбор инде. Икенчесе син алып киләсең үз портфолионы, аны жюри әгъзалары карый һәм кабул итәләр. Өченчесе инде ул шундай очный этап, син үзеңне күрсәтәсең шул жюриларга. Һәм дүртенчесе ул менә безнең пирамидада үтәчәк премия, зур премия, анда инде җиңүчеләр тапшыру тантанасы. Һәм шунда барлык җиңүчеләрне әйтәләр. Ел өлкән әйдаманы һәрбер аланда бар директор, бар аның 10 кулы дип әйтик, өлкән әйдаман. Һәм өлкән әйдаман безнең эшли гел команда белән һәм программаны төзи. Димәк, мин шул программаны төзегән, команданы туплаган кеше. Һәм аланнар бик күп, һәм без үзара шулай бераз көч сынашабыз. Син кайсы аланнан? Сәләт гайрәт аланнан. Син үзеңдә әле сәл көч булгансыңдыр үз вакытында. Булдым. Ничә ел син сәләттә? Сәләттә мин 2015 елдан инде, димәк, 5 ел китте. Демәк, бүтән баскычларында үттең. Анда иң беренче сәлкеш, аннан соң әйдаман, өлкән әйдаман. Алла бирсә, бу елны директор булып барам. Гайрәт аланында. Алла ярдәм бирсен. Менә ел кулдашы, өлкән әйдаманның исеме инде аңлашыла, менә ел кулдашы, кулдаш сүзе безнең игътибарны аеруча җәлеп итә. Ул нәрсә аңлата һәм аның асылы нәрсәдә? Кулдашлар ул русча әйткәндә напарники. Минем кулдашым ул Айгөл. Без Сәләт Раушан аланында бергә эшләдек. Безнең бер төркем иде. Без шулай апа булдык кулдашлар. Безнең 27 бала иде.
Біз шулай аяз кебек бүтін этапларны үттік. Менә финалға шықтық, шығыш ясадық. Хәзер инде жюри ағзалары нишек әйтер. Менә жюри алдында үзеңне күрсәтү дигән этап бар дидек. Ул өченче этап. Нинди биремнәр анда? Биремнәргә килгәндә һәр номинациянең үз биреме бар. Кемнеңдер гомумән юк. Мәсәлән, ел кулдашларына карасак, ул төрле пет ситуацияларны чишү. Минем номинацияга карасак, шулай ук пет ситуациялар. Мәсәлән, сәлкешләргә карата, ел сәлкеше номинациясында, анда инде ниндидер интеллектуаль тур. Тагын нинди премиялар бар әлеге Сәмрух тантанасында? Безнең 7 номинация. Беренчесе ул ел сәлкеше, икенчесе ел әйдәманы, ел өлкән әйдәманы, ел директоры, Сәләт җырлый премиясы. Һәм быелны безнең шундый кичкенә генә яңалык, ел баш җитәге шулай ук бар. Нәрсәдер оныттыммы, юкмы? Ел аланы. Әйе, һәм шулай ук ел аланы номинациясы. Менә бу Сәмрух премиясын алу сезгә нәрсә кирәк? Ул сезгә үсеш өчен кирәкме алга таба Сәләттә? Бүләкләре әйбәтме? Әйе. Бүләкләре дә әйбәт инде. Но аңа гына карап түгел, без үз-үзебезгә күрсәтергә тырышабыз. Безнең көчле булганыбызны, безнең үскәнне күрсәтергә балаларга. Алар хәзер сәлкеш әле, без инде безгә шулай яшь булса да, без инде баш җитәк, инде кулдашлар булдык. Балаларга күрсәтергә безнең җиңүләрне. 27 бала белән эшләдек дидегез, име? 27 бала ничек тыңлатып бетергә кирәк? Шуннан, әйе, ул бик авыр, ләкин безнең төркемебез бик шундый җылы булды. Балалар безне беренче сүздән үк тыңладылар. Сез үзегез кемлеккә белем аласыз, укыйсыз? Мин алла берсә геолог булачакмын. Мин менеджер по туризму. Менә туризм буенча менеджер, геолог, менә бу эшчәнлегегез сезгә шул сайлаган һөнәрегезгә ничек тә булса ярдәм итәме? Ярдәм итә әлбәттә. Күбесенчә Сәләттә эшләү, ул башка кешеләр белән аралашу. Менә укыганда күбесенчә сессия вакытында ул сөйләшә белү бик тә кирәк. Һәм укытучылар белән аеруча. Һәм шулай ук син институтта булганда барыбер шул студентларны Сәләт хәрәкәтенә кертергә маташасың. Ул үзең өчен дә бик кызык, алар өчен, алар да белгәч, Сәләткә барасы килә аларны. Гомумән сөйләшә белү сыйфаты ул тормышта иң кирәкле сыйфатларның берседер, әйме? Әйе. Менә замана балалар, алар нинди бүген? Хәзерге балалар бик сәләтле. Сәләттә булгач сәләтле инде. Икеләтә сәләтле. Икеләтә сәләтле. Алар бездән дә алда уйлыйлар. Аларның бик күп... Бик тәләпчәндер дә диялар. Шук, зирәк, кызыксынучан, чөнки Сәләткә килгән һәрбер кеше, һәрбер бала ул кызыксынучан була. Һәм менә шул кызыксынучанлык, тормышка карата булган мәхәббәт, белем тупларга булган теләк сезне шул кулдашка, өлкән әйдәманга, баш җитәккә, алан директорларына хәлле үстерә. Һәм әлеге премияларын тапшыру тантанасы пирамидада кайчан була? 19 февраль көнне сәгать 6:30-да узачак безнең тантанабыз. 19 февраль көнне үзегезне җиңүчеләр рәтендә күрермен дип өметләнәсезме? Алла берсә. Әйе, әлбәттә. Уңышлар теләп калабыз сезгә. Безгә әле генә кушылучыларны тагын бер кат сәламләп, манзара тапшыруын дәвам итәбез. Сауларбыз, хөрмәтлеләребез, нәкъ шулай эшләрбездә. Алга таба да кунакларыбыз белән әңгәмә корып, сәламәтлегебезне кайгыртырбыз, эшпишмак белән сыйларбыз. Калганнары ал хәбәрдә. Сәлемсез, без сезнең белән бүген эшпишмак пешерәбез. Тизрәк булсын өчен без бергә пешерергә булдык. Моннан 4-5 ел элек фитнес күнегүләренең яңа төре барлыкка килде. Башкача аны МС күнегүләр дип дә атыйлар. Ниһаять, минем балача хыялым тормышка ашты. Мин түшәмнән йөрим һәм үземне бернинди тарту көченә ия булмаган супергерой итеп хис итәм. Ул сүзне кайчак без дә ышкындырабыз. Журналистларның яраткан сүзен филология фәннәре докторы Фуад Галимуллин тәнкыйтьләп чыгар. Нинди сүз икәнен беләсегез килсә, әткәм әнкәмнең теле сәхифәсен карагыз.
сөйлемебездә ялгыз кулланыла торган сүзләрнең кайберләрен тагын күрсәтергә уйлыйбыз. Менә мәсәлән, аз сызыклау дигән сүз бар. Без төрле телләрдән сүзләрне төрле кыяфәттә, төрле рәвешләрдә алабыз. Ягъни бер генә телдә бары тик үз телендәге, үз хәзинәсендәге булган сүзләр белән генә яшәми, тормыш бара, үзгәрә, һәм шуңа күрә башка телләрдән дә һәр вакыт сүзләр алып байый бара. Әмма аларны үзләштерү төрлечә. Мәсәлән, теге яки бу телдә ничек кулланылса, ничек яңгыраса, шулай алабыз. Яки икенче төрлесе айручансы күбрәк очракларда без инде теге яки бу телдәге сүзләрне үз сөйләмебезгә яраклаштырып кабул итәбез. Бигрәк тә бу гарәп, фарсы сүзләренә карый, без инде ул сүзләрнең чит телдән кергәнлеге турында кайчакта уйлап та куймыйбыз. Ә менә сирәк очракларда булса да, теге яки бу телдән сүзләрне турыдан-туры тәрҗемә итеп алган очракларыбыз да бар. Моны фән телендә калькалаштыру дип әйтәләр. Һәм бу бер дә матур күренеш түгел. Менә шушы аз сызыклау дигән сүзнең бездә кулланылышы шуңа мисал булып тора. Әмма бу сүз безнең әдәби телебездә юк, яшәми. Байтак еллар элек кайбер язучыларыбыз да аны куллангылап карадылар, ләкин шунда ук тәнкыйтькә очрадылар һәм аның мәгънәсез икәнлеген аңлап кулланмый башладылар. Ә менә журналистлар бүген дә бик яраталар шул сүзне һәм бик еш кулланалар. Югыйсә, гади генә бит инде. Аз сызыклау дигән, ягъни нидә булса, сүзнең әһәмиятен арттырып әйтү. Татарча шул кадәр матур сүзләребез бар. Җитәкче теге яки бу мәсьәләгә игътибарны юнәлдерде. Җитәкче теге яки бу мәсьәлә турында сөйләде. Җитәкче борынга киртләрлек итеп үзәккә үткәреп әйтте дип әйтергә була. Шулай бит. Ягъни аз сызыклау сүзен алыштыра торган сүзләр, сүз тизмәләр бездә бик күп, ягъни әнә шул кирәкмәгән сүзне алга табан кулланмасак, әйбәтрәк булыр иде. Алмас, аңладыңмы инде, бүттән аз сызыкламыйбыз. Шәхсән театр артистлары гомумән андый сүз кулланмыйлар. Сез журналистлардан аермалы буларак. Татарстанда гомер буе яшәп тә ике кәлимә сүз белмәүчеләр бар. Ә ул Казанда 10 ел гына яши. Шул вакыт эчендә татар телендә мәдәниятебезне дә, хәтта шәһәребезне дә бик яхшы өйрәнергә өлгергән. Казаным сәхифәсендә Гөлчәчәк Шәйхетдинова төрек кардәшебез Фырат Кириш белән сәяхәт кылды. Эш урыным Казандагы икенче өем, хезмәттәшләрем икенче гаиләм ди Фырат бей. Төркиянең һава юллары компаниясенең Казан бүлеген җитәкли ул хәзер. Мәскәү белән Санкт-Петербургтан кала, бу авиакомпаниянең пассажирлары саны буенча Казан Россиядә 3нче урында тора икән. Burada Türk yatırımlar küp var, Türk biznesmenler küp var. Bundaki kişiler Türkçe'ye bir yaratalar. Türkçe'de kuartirası olan, kotejleri, villaları olan küpürek Tatarlar, Ruslar var. Bunda yaşıyorlar. Türkiye'den Казанга килгәненә 12 ел булган икән. Россиянең тагын Мәскәү, Самара кебек шәһәрләрендә булгалаган. Әмма анда чакта Казанны сагына идем ди. Ama Samara'da olduğum zaman hep Kazan'ı özlüyordum. Çok özlüyordum. Samara da güzel bir şehir. Volga kenarında. Ama lakin Kazan başka bir şehir. Kazan'da bir büyü var. Kazan'da tılsım var. İnsanlar buraya gelince... Монда бер тылсым бар. Казанга килгән кешенең монда каласы килә.
Монда килгән төрекләр үзләрен читтә дип хис итми. Мин төрек-татар дуслыгына Bizim ышанган milletimiz кеше. özellikle buraya geldikten sonra çok yabancı hissetmiyor. Türkияны күпләр диңгез буендагы Анталия, Алания буларак кына күз алдына китерә. Әмма Türkiye'nin тарихи катламнарын барлый башласаң, ул бөтенләй икенче яктан ачыла. Çok güzel kayak tesisleri var. Kış sporları yapılabiliyor. Türkiye'de çok güzel termal Анда тау чаңгысы кебек кышкы спорт төрләре өчен таулар да, термаль чыганаклар бар. Памуккале, Каппадокия кебек тарихи җирләребез бар. bölgelerimiz var. Kapadokya'mız var. Pamukkale var. Hierapolis, Efes var. Ve Türkiye'de en yeni, çok yeni olan Göbekli Tepe var. Шанлыурфдагы 12 мең ел элек төзелгән Göbekli Tepe ни тора. Бу тарихи урыннарны күрер өчен ышаныгыз, Япониядән, Америкадан, Европаның иң ерак илләреннән дә киләләр. Yani Avrupa'nın en uzak yerlerinden çok uzak noktalardan gelmek isteyenler var. Orada yaşamak, orada bulunmak isteyenler var. Фрат бейнең Казандагы күңеленә якын тагын бер урын иске татар бистәсе икән. Bundaki Mercani Mescidi min konaklarımı ve bunda Kilkeş muhakkak bunda getirem, bunları göstertem. Yemizi bunda namaz kılavuz. Her vakit cuma vakitlerinde namazda olduğumda min Tatar hutbeleri dinleyeyim de Tataristan'daki mollalar Respublikanın prezidenti Rüstem Nurgaliyeviç Minhanova dua ederler. Җомга намазларында игътибар итәм. Монда Татарстанның президенты өчен, аның янында эшләүчеләр өчен дуга кылалар, мөфти өчен дуга кылалар. Шуңа бу җирләрдә бер хузур бар. İnsanlar Төрле милләтләр татлы яши монда. Burada çok milletten insanlar var bunda. Ama lakin bütünüsü birde yaşıyorlar. No Tataristan Tatarlarındır. Фрат бей гомер юлдашында Казанда тапкан, татар кызы белән гаилә корган. Кичкенә кызларына исемне Сөембикә дип куйганнар. Казан белән бәйле тормышының бер матур яңгырашы бу. Муса Жәлил истәлегенә багышланган турнирның быел нинди районда узачагын кунагыбыз Ватаннан Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары Илнар Хөснуллин бәян итәр. Илнар, саумысыз, хош килдегез. Хайырлы көн, Луиза, хөрмәтле алып баручылар, Алмаз, хөрмәтле тамашачылар. Бу инде иң матур көрәш бәйгеләренең берсе, өстәвенә исеме дә матур яңгырый, Муса Жәлил истәлегенә багышланган. Һәм быел ул кайда, кемнәр катнашында узачак? Быел ул гадәттәгечә көрәшчеләр катнашында узачак, Алла бирсә, әлеге Чөнки һәр көрәш белән нәрсә генә эшләмиләр. Асы дөрес. Алтырда бәлки сөйләшәбез. Быел Алла бирсә турнирны кабул итәргә ризалык бирде Биектау ягы. Анда инде 3нче тапкыр оештырабыз. Беренчесе 15нче елда, аннан соң 18нче елда булган иде. Быел менә кабат Биектауга әйләнеп кайттык. Җыр бию бәйгеләре генә түгел, хәзер көрәш турнирлары да гөмбә кебек үсә, арта. Сезнең турнир нинди яклары белән үзенчәлекле? Җыр бию турнирлар бәйгеләре кебек безнең көрәш турниры күбрәк булса, бик яхшы булыр әлбәттә, чөнки һәр турнир безнең көрәшчеләргә дә яхшы үзләренең осталыкларын арттырырга һәм гомумән милли телебез бит инде. Менә аны киңәйтергә дә ярдәм итәр иде. Безнең турнирның төп үзенчәлеге ул 1964 елдан бирле узырыла. Әле ул вакытта безнең газетабызның хезмәткәрләре Мәскәүгә махсус барып, Муса Жәлилнең хатына Әминә ханым белән сөйләшеп, шунда ук кубок ясатып кайтып, беренче турнирны оештыра башлар. Иң зур тарихлы турнир дип әйтер идем. Икенчедән, бу рәсми турнир булмаса да, татар көрәше дөньясында иң зур бәйге санала. Чөнки монда берничә чикләр дә юк. Беләсез, Татарстан чемпионатында бары тик Татарстанда яшәгән көрәшчеләр генә көрәшә ала. Авыл хуҗалыгы министрлыгы бәйгесе бар бит инде. Анда бары тик авыл җирлегендә яшәгән яки авыл хуҗалыгы оешмаларына мөнәсәбәте булган егетләр генә чыгыш ясый. Монда берничә чикләр юк. Чит төбәкләрдән дә киләләр һәм Димәк, инде моны Муса Жәлил исемендәге көрәш бәйгесен дөнья күләм бәйге дип атасаң да була, әгәр дә чикләр булса. Килсәләр, әлбәттә, ишекләр ачык. Биектауда шулайдыр, бездә шулай дибез, көрәш федерациясында каршы түгел. Иң зур үзенчәлеге, моның беләсезме, бу иң көчле турнир. Беләм менә мин мәсәлән 4-5 тапкыр Татарстан чемпионатын отып та Муса Жәлил турнирында
Ассызыклыйм Ватаным Татарстан газетасының Муса Жәлил турнирында бір тапқырда уңышқа еріше алмаған. Менә Фуат Галимуллин ассызыклыйм дип сөйләшергә киңәш итмисез журналистларга. Бүгенге тапшыруда без аның турында инде сөйләшеп алдык. Менә ни өчен шулай соң? Күп кенә турнирларда җиңү яуласа да, Муса Жәлилне ота алмый. Бу нәрсәгә бәйле? Нәрсәгә бәйле дип монда җаваплылык арта. Беренче Каушыймы спортсмен, әзерлек җитмиме, яисә башкаларына Көрәшләр көчлеме? Көрәшләр әлбәттә көчле, чөнки монда теләсә кем ишекләр ачык дисәк тә теләсә кем кертелми, чөнки һәр районның үзендә сайлап алу турниры бар. Икенчедән җаваплылык шундый тарихи турнир бит инде. Бәлки Муса Жәлил исемдә шундый йогынты ясыйдыр, патриотик, ватанпәрвәрлек хисләрен китереп чыгарадыр йөрәктән. Аннары тагын бер нәрсәсе бар. Бу турнир елның беренче турниры санала. Чөнки яңа елдан соң әлбәттә районнарның һәрберсендә уздырдылар, район күләмендә турнирлар. Зәйдә менә күптән түгел Ренат Фәрдиев истәлегенә зур ярыш булды. Әмма иң беренче менә зур турнир нәкъ шул Муса Жәлил турниры. Миңа калса менә шуңа да бәйледер. Менә көрәшләрне кем бәяләячәк? Көрәшләр әлбәттә хөкемдарлар бәяләячәк. Кемнәр алар? Хөкемдарлар безнең иң гадел хөкемдарлар чакырылды монда. Иң яхшы бәйге, иң гадел хөкемдарлар, иң яхшы күңел ачу шарасы. Иң әвхәтле газета, иң кушымчасы, иң сүзе монда бөтен көрәш дөньясында турнирларның бисмилласы. Шуңа күрә һәркем һәр нәрсә иң булырга тиеш. Килешәм бу үзесен белән әзерләнеп килгәнсең. Катнашучылар географиясе әлегә билгелеме? Бигрәк тә чит төбәкләр кызыксындыра. Чит төбәкләр димәктән Башкортстан көрәшләре бездә Хорват кунак була, Ульяннан киләләр. Әлегә мандат комиссиясының утырышы булмады, әмма соңгы елларда 400 көрәшче 50 команда була гадәттә. Субханалла. Бу сан ягыннан иң зур турнир. 400 көрәшчене бит инде бер көнгә генә көрәштереп тә бетереп булмый. Юк, әлбәттә көрәш 2 турнир 2 көн бара, 14 көнне беренче әйләнеш, икенче, өченче әйләнешләр. Инде икенче көнгә иң көчле егетләр генә кала. Анда без чемпион, батыр исемнәрен ачыклыйбыз, бүләкләр өләшәбез һәм алкышлыйбыз. Илнар батырларны бит иң сүзе белән генә җәлеп итеп булмый. Нинди бүләкләр каралган? Бүләкләр яхшы, әлбәттә мин теге яңа гына клибын чыгарган яшь артистлар шикелле булып калсын дип әйтер идем. Сезне аның белән генә канәгатьләнер булмас. 30-40-50 мең күләмендә акча биреләчәк җиңүчеләргә. Димәк инде акча булгач көрәшергә теләүчеләр күбрәк булыр дип өметләнәбез. Димәк Биектауның үзәгендә, Биектау районының баш каласында дип әйтик, без кай җирендә спорт сарайымы ул? Биектауда универсаль спорт комплексы бар. Анда әлбәттә Биектауда беләс спорт буенча иң алга киткән районнарның берсе. Анда боз сарае бар. Менә боз сарайын тапсагыз, аның янәшәсендәге бина булыр инде. Универсаль спорт сарае дип атала. Нәкъ үзәгендә шунда татарның иң көчле көрәшләре җыелып, Ватаным Татарстан газетасы, Биектау районы хакимияте, спорт министрлыгы һәм Татарстанның көрәш федерациясе белән бергә матур гына турнир уздырып чыгарыбыз дигән өметтә әзерләнеп йөриш. Амин шулай була күрсен. Яхшы турнирга барасыңмы? Хөкемдарлар матур көрәшне күреп, дөрес бәяләп, инде шын батырны билгеләргә насип булсын. Менә шул 14-15 февраль көннәрендә. Турнирга бара алмыйм, чөнки бездә премьера. Без инде барысы да җәрәхәтсез узар һәм көрәшләр тел белән әйтсәк, алар инде каршы килмәсләр. Мин бу гыйбарәне әйткәнгә барысында киләм күрсәтер дип әнәбез. Үз сиратыбызда 101 еллык тарихы булган Ватан Татарстан газетасы әлеге шараны оештыруда үз өлешен кертә икән. Шуннан да булар бер-берсенә тиң һәм лаеклы редакция белән лаеклы турнир дигән без инде аңладык. Бу турнирда әле Ватан Татарстанның 101 еллыгыннан башка тагын берничә датаны билгеләп үтү мөһим булыр. Әлбәттә җиңүнең 75 еллыгы Муса Жәлил исеме аталгач без моны әйләнеп үтә алмыйбыз һәм тиешбез дә искә алырга. Һәм әлбәттә Таисырның 100 еллыгы. Монда юбилейлар турниры дисәң дә була. Демәк, шара быел иңнәренең берсе булачак. Без иң яхшы кунакларыбызның берсе Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары Илнар Хөснуллин белән саубулашабыз. Бик зур рәхмәт. Кунагыз белән бу шатлыктан түгел инде син киткәнгә сөйнә дип уйлама. Җырлый саубулашырга мәҗбүр булабыз. Һәр чыгарылышта иҗат төркемебез безне ким дигәндә бер яңа сүз белән таныштыра. МС күнегүләр. Бәлки ягъни электр көчен кулланып гәүдә матурайту. Менә ничек кенә матурланып бетергән шул электр көчен кулланып. Мин шуны аңладым. Тапшырыбызда аңлашылмый торган сүз тизмәләр булса, алар һич шиксез матурлык төшенчәләре.
Социаль шелтәрләрдә менә шундый чыбыкларга уралып фитнес күнегүләр ясаучыларны күргәнегез бардыр. Булар ни эшли инде дип куркып та калгансыздыр. Моннан 4-5 ел элек фитнес күнегүләрнең яңа төре барлыкка килде. Башкача аны МС күнегүләр дип дә атыйлар. Аның барлык үзенчәлекләре һәм организм өчен ул әйбәтме, зарарлымы икәнен миңа тренерым Айнур сөйләп китәр. Исәмсез, Айнур. Айнур, менә чынлап та бу хәзер безнең инде ничектер популярлаша башлады әлеге МС күнегүләр. Сөйләп кит әле, ничек барлыкка килде ул һәм инде ул чынлап та нинди үзгәрешләр кертә безнең гәүдәбезгә? МС-тренировки – это быстрый и эффективный способ добиться результатов в похудении. МС күнегүләр, ягъни электр көче ярдәмендә физик күнегүләр башкару, тиз һәм нәтиҗәле ябыгу усулы. Электр импульслары мускулларны һәм тире астының май күзәнәкләрен күбрәк кыскарырга мәҗбүр итә. Без көч сарыф итәбез. Тик барыбер дә ничектер кешеләр соклык белән карыйлар. Әлеге күнегүләргә, белмим, әллә шушы электр сүзе кергәнгәме соң, әллә инде менә шуны киемнәр кидереп куйгангамы? Мне кажется, что корень этого Бу курку хиссе электр сүзен ишеткәч башлана. Бу бит электр чыбыгына килеп ябышу түгел. Гомумән, электрны кеше организмы өчен табигый булмаган әйбер кебек кабул итәләр. Ә бит безнең мускулларыбыз баш миеннән килә торган нәкъ электр көчен хәтерләткән импульслар ярдәмендә хәрәкәткә килә. Арка мие нейроннары аша ул организмга тарала һәм мускуллар кыскара. Электроимпульслар кеше организмындагы импульсларга бик охшаган. Иң беренче чиратта МС күнегүләр вакыт кадерен белүчеләр өчен уйлап чыгарылган. Төшке аш вакытындамы, өйгә кайткандамы, үзең белән спорт костюмы йөртмичә 25 минут эчендә 2 сәгать шөгыльләнгән кебек буласың. Биредә һәр кешегә эчке кием бирелә. Аның тышыннан махсус костюм кидертелә. МС күнегүләр белән шөгыльләнүчеләргә махсус диета тотарга кирәкми. Шунысын искәртеп әйтик. Әлеге төр фитнес бөтен кешегә дә туры килә. Тренер бары сезгә яраклы махсус программа төзи. Bodyflex, МС күнегүләр, фитнес белән артык шөгыльләнеп, өйегезнең астын өскә китермәгез. Эш көннәрендә андый шаклар да булгалый. Әле дә ярый, тәртип салыр өчен ял көннәре бар. Астын өскә килгән өйне күргәне булмаганнар, аны телевизор экраннары аша күрә алачак. Ниһаят минем балача хыялым тормышка ашты. Мин түшәмнән йөрим һәм үземне бернинди тарту көченә ия булмаган супергерой итеп хис итәм. Шаяртам әлбәттә. Монда җиһазлар үзләре түшәмгә менгән. Дөресрәге, түшәм белән идән алмашынган. Кыскасы, мин бүген асты өскә килгән иде. Кровать түшәмдә, люстра идәндә, өстәл һавада эленеп калган. Монда барысы да киресенчә. Кем белә, бәлки бу йортны төзүчеләрнең көннәре асты өскә килгән вакыт булгандыр. Һәр кешенең тормышында асты өскә килгән көне була. Мондый көнне гадәттә иртәдән үк эшләр пешми. Я киемнәр кирәккә киелә, я эшләр киресенчә эшләнә, яисә телефон өйдә кала. Бер сүз белән әйткәндә, әгәр инде сезнең көнегездә киреләнә икән, бердә борчылмагыз, әлеге уенга үзегезгә куштыра киңәш итәм. Аның өчен кире булырга кирәкми, бары тик фантазияне эшкә җигәргә. Мәсәлән, чәйне булгатканда кашыкның кире ягы белән булгатыгыз. Чәйнече куллансагыз тагы да яхшырак. Дустыгыз янына кунакка барып кайтырга мөмкин, туган көне белән котлап. Кыскасы, бүген гадәти эшли торган эшләрнең барысында киресенчә эшлибез һәм әлеге көнне бәйрәмгә әйләндерәбез. Безнең милләтебезне таныта торган нинди генә аш, ризык төрләре юк. Шуларның берсе, иң тәмлесе, гөбәдия, шәкшәк. Юк. Мин яраткан әйт инде. Манты. Эшпешмак. Сәнімсіз, біз сіздің білән бүгін эшпешмак пішірәбіз. Тезірек бұсын үшін біз бірге пішірге болдық. Аның үшін бізге сыйыр майы керек бола, сметана. 200 грамм сыйыр майына шуның қадар су салабыз. Салабыз 50 грамм сметана, бір пачка разрыхлитель, һәм тәмге, тұз белән сахар.
И башта бұлтыйбыз. И шуңап, әкірін-әкірінгені ұн үстейбіз. Қамырны үстелге салып, онда басып бітіреміз. Қамырны басып бітірге, шулай 10-15 минутқа ялайтырге қалдырып тұрабыз. Қамырны ялайтканнан соң шундай шарикларға әйлендіребіз. Шама белән 50 грамм. Үшлік үшін біз алдық бәрәңгі суан, тана иті, һәм шуны тоз бұрыш һәм сыйыр майы белән бутадык. Шушы қамырны хәзер қырыйдан шиметіп алып, үш пішмақ формасында шулай итеп жиябыз, үш пішмақ рәвеші китерәбез. Үш пішмақларны ясап бітірдік. Шушы әзір үш пішмақларны алдан майланған табаға салып, пеште 180 градуста, 70-180 градуста пішірәбіз. Біздің үш пішмақларыбыз ярты сағат ішінде пішіп шықты. Ашларығыз тәмлі болсын. Алар күрше болып үскәннәр, өстәвенә 20 шақырымға йөреп укыганнар, бергә театраль училищега укырга кергәннәр һәм өстәвенә бик озак еллар бергә бер академия театрында хезмәт итәләр. Алар туып үскән авыл хәтта бүген көндә дөнья картасында гына түгел, Татарстан картасында да юк. Сүзебез Нәҗибә Ихсанова белән Әзгар Шакиров турында бара. Шуларның берсе Россиянең атказанган һәм Татарстанның Россиянең халык һәм Татарстанның халык артисты Тукай премиясе лауреаты Әзгар Шакиров бездә кунакта. Әзгар абый, саумысыз, хош килдегез. Сез, Алла бирса, театрда 80 яшын тутырушы егетләрдән иң яше. 22 февральдә Алла бирса сезгә 80 тулачак. Шул уңайдан әңгәмә кырырбыз. Шул уңайдан театрда бик зур бәйрәм кичәсе булачак, ул 26 февраль булачак. Нәрсә көтә безне, тамашачыларны? Мин һәр вакытта инде үземнең юбилейларында үзем эшләгән әйберләрне башкарам. Мин уйнаган рольләрне башкармыйм. Нәрсә мин яздым, нәрсә үзем теләдем, шулай эшлим. Әлбәттә инде бу шын тарихка, сезнең тормышыгызга корылган тарихлар бөтенесе. Ну, берсе құрылмаған ел, чөнки берсен эшләдем инде Шыңгыз ханны. Менә яшерен батырын түгел, сез тормышның әшесен дә, төшесен дә күргән шәхес. Әмма менә бүген күңелле мизгелләрне искә аласы килә. Менә күңел түрендә булган шундый бәхетле мизгелләрне искә алсак иде. Нинди мизгелләр булды ул? Ул гомумән картайгачтын кешегел үткән авыр тормышын күз алдына китерәсе килми аны. Диндергел изди тормышта нинди күңелле, нинди кызык, нинди дип. Бик күңелле мизгелләрнең берсе әлбәттә минем беренче сәхнәгә чыгуым. Мин 6 яшьләр тулмаган булгандыр әле, беренче мәртәбә чыктым, шигырь укый башладым. Мин шигырь укыйм, бөтен кеше көлә. Мин әйтәм, булар нәрсәдән көләләр микән? Шигырьдән дип уйлыйм бит әле. Алар миннән көләләр. Чөнки минем гәүдә менә моның каттлыгына бик бәләкәй, җитмәсә сакау. Кешеләргә аңлашылсын өчен кычкырып укыйм. Алар нәрсә укыганны аңламыйлар. Менә минем шулай кыш күк ичина сөйләгәннән көләләр икән. Менә шунда минем иң бәхетле мизгелем шунда башланды. Менә бит 6 яшь дидегез. Сезнең балачагыз ул сугыш елларына туры килде. Менә ул балачакны бәхетле балачак дип әйтеп буламы? Чөнки балачак ни дисәк тә сугыш елларында булмаса да ул барыбер бәхетле бит инде. Бәхетле булырга тиеш. Монда синең хаклыгың бар. Чөнки әйтәм бит, бәләкәй чагында мине бу вакытта бит әле сугыш биткән вакытта миңа әле 45 кенә яшь, 45 елына.
Минем сугыш беткән менә күз алдында, ул чыннан да бәхетле көннәр дип уйлыйм инде. Чөнки мин беренче мәртәбә күрдем авылдагы кешеләрнең шулай җыелып, бер әби бары ул шуны җиз тас алган да шуңа ни белән агач белән кага, сугыш бетте, 5 малай кайта дип. Аннан соң истә калган үгез суеп ашарга пешергәннәр. Беренче мәртәбә ит. Зур бәйрәм, зур аш. Менә ул ни булды. Чыннан да бәләкәй чагында ул тормыш авыр дип уйламыйсың. Ул ничек бар шулай? Әлбәттә, ашыйсы килү бар инде ул һәр балада. Хәзер дә шулай ул. Һәр кешенең бәләкәй баланың гел ашыйсы килеп тора. Анда инде ашарга булмаганга күрә әзрәк ни калгандыр. Ләкин мин аларны хәтерләмим дә хәзер инде, аларны тоймыйм да. Сез Нәҗибә апа Ихсанова белән яланаяк укырга кергән кешеләр, моны бөтенебез беләбез. Менә туган якта юбилейга карата үзегезнең 18 яшьлек җегет яшыгызны тутырган көнгә туры килгән берәр шара үткәреләчәкме? Туган якта инде азнакайда менә 22-сендә минем туган көнем. Мин һәр елны үземнең туган көнемне, юбилейларымны азнакайда үткәрәм. Азнакай тамашачысын нәрсә көтә? Азнакай тамашачысына сер булып калсын әле. Димәк, ансына инде 22 февральдә үзләре килгәч беләчәкләр. Ләкин мин үзем генә кайтмыйм бит. Театр кайта. Әгәр дә театр, академия театры кайткач инде аңлашыла ничек булачагын. Чөнки һәр елны шулай академия театры ни белән артистлар белән кайтадыр идем. Бу юлы да берәйбер минем күңелемдә Азнакайда кайтмасам, туган көнемне шунда уздырмасам, нәрсәдер миңа җитмәгән кебек була. Менә минем күңелдә шулай калган ул. Менә шундый нидә тәэсир иткән. Чөнки авыл булмагач, Азнакайда үткәргән вакытта мин ничектер авылга кайткан сыман, үземнең якташларым белән очрашкач, туган ягым кешеләр белән очрашкач, җанымдан инде бер тынычлык табам. Энергия туплап киләсез, димәк. Энергиясын белмим, менә шунда баргач табан тынычланам әзгенә. Менә 2нче елга ала бирсә, сезнең театрда эшләвегезгә 60 ел тула бит инде, 60 ел эчендә сез театрда нинди фикерләрне алга сөрергә тырыштыгыз? Гомумән, театрга нәрсә бирдем дип уйлыйсыз? Театрда һәрбер артистның үз язмышы. Ничек туры килә, Ходай Тәгалә сиңа ничек ярдәм итә? Монда инде сүз әлбәттә режиссерлар турында бара, нинди рольләр бирәләр, нинди эшләр эшләр дип. Миннән гел сорыйлар аны. Кабатлап әйтәм инде. Мин бик яшьтән өлкән кешеләрне уйнадым. Менә инде аны кабатлап әйтәм. Минем малайлар булып Равил Шәрәфиев, оныгым булып Ринат Таҗдинов, малаем булып Шәүкәт Биктимиров уйнадылар. Чөнки менә шулай туры килде. Инде икенчесе әлбәттә катлаулы язмыштагы рольләр. Аларны тамашачы кабул итә алмый. Аның өчен әз генә тамашачыда күңелендә һәм уйлану фикере булырга тиеш. Тамашачы нәрсәне кабул итә? Ул шулай өйрәнгән ак белән караны. Менә кеше я аппак, я кап-кара. Ләкин мин андый кешеләрне уйларга тырышмадым. Мин кешене катлаулы итеп, кешедә бөтен һәрбер кешедә, һәрбер яхшы ягы белән, һәр вакытта начар ягы да табылып тора. Аның өчен тамашачы күнегергә тиеш, аңларга. Миңа тамашачыга җиңел бит. Менә комедия булса, анда бит ничек ул артистны яратмаска мөмкин. Әгәр дә монда семьясыннан киткән, ташлап, тормышын бузган, андый кешегә әйтәләр инде ниләр тамашачылар. Үзе бит шундый, шуңа күрә аңа шундый рольләр бирәләр дип. Менә миңа инде аны бик күп мәртәбә әйтәләр. Шулай, ләкин берәйбер кала, мин менә шушы телевидениедә уйный башлагач, үземә хас рольләрне, чөнки телевидениедә картлар уйнап булмый вакытта, миңа 20 яшь, анда инде менә үз кыяфәтеңдә буласың. Һәм монда катлаулы рольләрне телевидениедә күрсәткәч, ул ныграк тәэсир итә. Ул көчлерәк тәэсир итә һәм нәрсә теләгәне артистның аңлашыла. Инде фикерем шул, әлбәттә мин сәнгатькә икенче бер әйбер кергә теләдем. Ул да булса үзебезнең милли язмышыбызны. Һәм ул минем йөрәгемдә гел ашкынып торды. Мин телимме, теләмимме, рольләрдә аны ичке тоемлау белән тамашачыга җиткергә телидем.
Театр сәнгатендә инде сез Мәскәү шәһәренә укырга кергәннән бирле соннарга күчсәк 64 ел. 16 яшендә инде Казанда күрмәгән бала Мәскәүгә укырга керә. Менә шул 64 ел эчендә уку дәвереннән башлап бүгенге көнгә кадәр сез үзегезнең теләгән барлык рольләрендә уйнадыгыз дип уйлыйсызмы? Артистка бер вакытта роль җитми һәм уйнадым дип уйлавым да, бирмәделәр дә, андай рольләр булмады да. Чөнки андый мин теләгән әйберләрне куймадылар да. Аңа режиссерның теләге булырга тиеш. Без бит эш шундый завод кебек. Менә син заводтан чыгышларга тиешсең. Бүген менә бүген эшләргә тиешсең. Иртәгә менә моны эшләргә тиешсең. Ул бит ни түгел, филармониядә үзең чыгып җырлау түгел. Менә бу айга мин үзем шулай нитәм, кабул итәм һәм үзем чыгып эшлим дип. Безнең эш шулай корылган, ул завод кебек. Син һәр вакыт әзер булып, һәр көнне чыгыш ясарга тиешсең. Yıllar boyu. Әңгәмәне төгәлләп шуны сорыйсы килә, әлбәттә моны сорамыйча ярамый. Легендар курс, Щепкинчылар курсы дип сезне юкка гына атамыйлар. Анда мәрхүм Туфанов, Миңнуллин, Рабит Батулла, Рауль Шәрәфиев, Наил Дунаев, Нәҗибә Ихсанова, Гөлсем Исангулова, Ринат Таҗетдинов һәм Әзгар Абу Шакиров. Менә инде Камал театрына бәйләрен генә санадым. Иң беренче чиратта ни өчен сезнең курсны легендар дип атыйлар? Моның серен нәрсәдә дип уйлыйсыз? Мин менә әйтәсем килә, чыннан да, менә минем белән укыган иптәшләрем шул хәтле талантлы булдылар. Аллага шөкер. Шуларның талантлы булуы мине ничек булса да алардан төшеп калмаска һәм шунда эшләргә өйрәтте. Үзем каядыр шушы максатка ирешү өчен куйдым. Легендар дип шуңа атала, чөнки безнең арада башланды бер-беребезне хөрмәт итү. Иң зур бәхет кайчан син бергә эшлисең иптәшләрең белән. Син аларның кем икәнен аңлыйсың һәм аларга үзеңнең хөрмәтеңне, ички тыймылавыңны тыйып яшисың. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә син чыннан да талантлы икәнсең, үзең белән бергә эшләгән иптәшеңнең талантын белергә тиешсең. Һәм шул чакта сезне башкалар да хөрмәт итәчәк. Чыннан да без дә сезне сезнең үзегезне, сезнең курсны һәм сезнең белән эшләүебезгә без бик бәхетле һәм сезне бик нык хөрмәт итәбез. Сезгә исәнлек, саулыкта менә шул якын киләчәктә планлаштырган чараларны 22 һәм 26 февральгә тәгаенләгән юбилей кичәләрен гөрләтеп, мотор итеп уздырып җибәргән насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Сезнең иҗатыгыз алдында баш иябез. Рәхмәт бик зур кунакка килүегез өчен. Әзгар абый, мәктәп елларында 20 чакрымны чаңгыда шуып укырга йөридек дип искә төшерә. Ләкин бүгенге көндә инде чаңгыга бик сирәк басам ди. Ул сирәк басса да, без аның белән Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Тукай премиясе лауреаты белән сау буллашып, чаңгыда чыгып керербез дип уйлыйм. Нәкъ шулай. Табигатьтә кыш хакимлек итә. Зәмхәрир суыклары белән куркытып, үзенең хуҗа икәнлеген күрсәтеп ала. Бар дөньяны аппак кар юрганы белән каплап, җирдәге җитешсезлекләрне яшерергә тырыша. Адәм баласының күңеленә сафлык кертергә омтыла. Кабатланмас нәфис кар бөртекләре күргәзмәсе белән, «Ә син кеше, шулай булдыра аласыңмы?» дип үрти. Тиз арада кышкы урманны чын кар патшалыгына әверелдереп таң калдыра. Кемдер көне-төне өй белән эш арасында гына яши. Кайберәүләр кыш белән аралашырга, аның ямен, тәмен татырга, тәнен һәм җанын сәламәтләндерергә тырыша. Андыйлар җай булуга чаңгы чанасын, тимер аякларын алып, табигатькә юнәлә. Чаңгыларны киеп, урманда 3-4 булса да чакрым юл әйләнеп кайтуга ни җитә. Суык урман һавасында кислород җәй көне белән чагыштырганда 20%-ка күбрәк. Канда кислород арткан саен, баш, мие, йөрәк, гомумән бар организм туклыклы матдәләргә бай дигән сүз. Чаңгыда шуганда аяк, кул, корсак, арка мускуллары һәм буыннары хәрәкәткә килә. Кан әйләнеше, йөрәк эшчәнлеге яхшыра. Сулыш, нерв системасы, иммунитет ныгый. Организм үзендә тупланган зарарлы матдәләрдән арына. Тышкы шартларга тизрәк яраклашырга өйрәнә. Чаңгы йокысызлыктан да менә дигән чара. Әлбәттә, бер тапкыр чыгып кирдем дә, бөтен ширләрдән кытылдым дип уйлау дөрес булмас. Менә чаңгыда шуны гадәткә кертсәң, яшәреп, сылуланып китүеңне үзең генә түгел, тирә-юньдәгеләр дә сизеп алырлар. Аннан дуслар, якыннарың белән аралашырга да бик яхшы сәбәп бу. Бергәләп шуганда сәламәтлегең генә түгел, гаиләдәге мөнәсәбәтләр дә ныгып китәр. Тирә-юньдәге матурлык күзләрне иркәли,
жанны тынычландыра, күңелне сафландыра, кәефне күтәрә. Тормышка бөтенләй башкача карый башлыйсың. Сез кышкы урман белән хузурланырга өлгердегезме әле? Иртәгә тапшырын кемнәр алып барачагын хәтта Луиза да белмидер дип уйлыйм. Беләм, әйтмим, үпкәләдем. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Берсе Түгел Ландыш Хусейнова, икенчесе кем булыр? Атын карагач белерсез. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Бүген юлыбыз Яшелүзән районының Олы Ашасыр авылына булыр. Үсәли авылында гармон моңа, Үсәли егетләр ансамбле чыгышын хәбәрчебез Раил Садыртдинов тыңлап кайтты. Җиңүнең 75 еллыгын каршылый алсам иде ди, буада яшәүче гасыр яшьтәше, сугыш ветераны Рәүф абый Төхфәтуллин. Без сезнең белән бүген кабактан запеканка ясарбыз Алла бирса. Аның өчен безгә кабак кирәк булыр, тавык ите, йомырка, кишер, суган, сыр, томат пастасы, каймак, яшел тәмләткечләр. Бүген җиткереләсе мәгълүмат шул иде, киләсе очрашуларга кадәр исән, имин йөрегез. Бүген җысларың синең аеруча менә күңелгә ям өсти торган. Шатлыклы хәбәрләргә бай булсын бүгенге сишәмбе көнегез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән, имин йөрегез. Алмасында каласыңмы? Әйдә, калам бар. Бар иртәгә киләсе Алла бирсә.